120 еллыгын билгеләп үткән безнең Мәскәү җәмигъ мәчетебез һәр гает сайын йөзләгән мең мусульман иратларын җыя. Аллага шөкер. Тәртип белән җыелалар, гает вагазын тыңлап, гает намазын укып, тәкбирләр әйтеп, берсен-берсе тәбрикләп таралышалар. Мәчетләр тәртипсезлек, җинаят чыганагы булачак дип әйтүчеләр ялгышалар җәмәгать. Мәскәү генә түгел, Түбән Новгород, Ульяновск, Омск, Астрахань кебек шәһәрләрдә, гәрчә алар милли республикаларның баш каласы булмасалар да, берничә мәчет эшләп килә. Яңалары төзелә һәм бернинди дә кискен вазгыять, айрым куркынычлар тумый. Мәчетләр куркыныч учагы түгел ул, Аллага шөкер.